Казанда татар язучысы, драматург, прозаик һәм актер татар профессиональ театрына нигез салучыларның берсе Кәрим Тинчуринның 130 еллыгына багышланган чаралар үтте. Быел да Тинчурин исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия театр артистлары гадәт буенча аның җирләнгән урынына чәчәкләр куйдылар. Аннан чаралар театр бинасында дәвам итте. Биредә сүнмәс йолдыз яктысында дигән очрашу узды. Төрле театр коллективлары арасында өстәл теннисы һәм шашки ярышлар үткәрелде. Соңрак файда артистлар һәм оркестр катнашындагы концерт булды. Ә инде Кәрим Тинчуринның 130 еллыгына багышланган чараларны аның әсәре буенча куелган легендар Сүнгән йолдызлар спектакль тәмамлады. Бу көннең кайбер мизгелләре Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Сез булганда Кәрим ага разый булып, бәхил булып ятадыр. Һәр елны Тинчурин театры артистлары драматургның рухына дуга кылырга бирегә җыела. Кәрим Тинчуринның җәсәде Архангельский зиратында икәнлеге әле 2013 елда гына билгеле булды. 1938 елның ноябрендә 100дән артык кешене атып үтерәләр һәм бер чакырга ыргыталар. Кәрим Тинчуринның Салих Сәйдәш белән бергә алар татар театрының, музыкаль татар театрының нигез салучылар дип әйтергә иде. Шуңа күрә менә монда күңелләрендә татар моңы булган, күңелләрендә татарлык булган һәм күңелләрендә үзләренең театрга кагылышы булган дигән кешеләр ел сайын монда җыйналабыз. Кәрим Тинчурин исеме драматург буларак та, актер буларак та, режиссер буларак та татар театр сәнгатендә бик югары урында. Чөнки ул классик драматург. Ә классик ул һәр гасыр өчен, һәр дәвр өчен ул искерми. 1985 елда театрга эшкә килдем һәм беренче рольләремнең берсе инде Кәрим Тинчуринның хикмәтле докладында Асрау кызны уйнадым мин. Спектакльбезне карарга Кәрим Тинчуринның хатыны Заһидә Тинчурина килде. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, ар-рахманир рахим. Күренекле драматургка багышланган көн Тинчурин театры бинасында дәвам итте. Кәрим Тинчурин турында сөйләгәндә, аның хатыны Заһидә ханымны телгә алмый мөмкин түгел. Сәйяр труппасы актрисасы була ул. Бик матур бии. Драматургны нахакка гаепләп алып киткәннән соң, аның турында бер нәрсә белмичә ирен көтеп яши. Бер тапкыр гына Пләтән төрмәсендә күрә. Тинчуринның кыйналудан карарлыгы калмаган. Халык дошманы хатыны булу җиңел түгел. Заһидә ханым үзе дә бик күп авырлыклар күрә. Язучы Рабит Батулла гаиләсе аны соңгы юлга кадерләп узата. Беренче ачкыч башка кешедә була. Менә күп кенә әйберләр югалган инде. Сакланганы менә бу теге Кытай фотоларының, Кытай миниатюраларын алсак, Академия театрында, менә фотолар, менә мин кул язмаларын берничә пьесасын монда китереп бирдем. Бу юлы драматург Рабит Батулла театр музеена бинокль тапшырды. Аны Кәрим Тинчурин хатыны Заһидәгә туган көненә бүләк иткән була. Ул менә шушылай ачыла, менә шушылай иттереп озыная, менә булай иттереп карап утыра торган була. Профессиональ сәхнәгә баскач Кәрим Тинчурин 4 спектакльдә уйнарга бәхет тәтедә. Аннан мин студент вакытымда, театральда укыган вакытта беренче татар артисткасы Кәрим Тинчурин Зәңгәршәлдә Мәйсәрә ролен уйнаган актрисаларда фатирда тордым. Ул миңа барлык телләрнең ни сөйләп бирде. Кәрим абый шул Зәңгәршәлне 25 көн эчендә язган. Заманында Кәрим Тинчурин сәйяр труппасында эшли, Татар дәүләт, Әстерхан театрларын җитәкли. Тинчурин театрына нигез салучы. Үзе артист, драматург, үзе режиссер да булганга, аның әсәрләрендәге сюжетлар, вакыйгалар, теле сәхнәләштерүне сорап тора сыман. Тинчурин театрында төрле вакытларда Американ, Сакла шартламасын, Назлы кияү әсәрләре куелган. Хәзер легендар Сүнгән йолдызлар күрләп бара. Сүнгән йолдызлар Тинчурин театрында беренче тапкыр 1999 елда куелган. Икенче мәртәбә 2013 елда сәхнәләштерәләр. Җыр биюгә бай спектакль. Тинчурин театры күренекле драматургның бер тапкырда куелмаган пьесасын сәхнәләштерергә ниятли. Аңа режиссер Фәрит Пикшәнтәев алынган. Әлегә әсәрнең исемен сер итеп саклыйлар. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар.